Assalamu alaikum muhterem milletteşlerimiz. Türlü tübeklerde yaşavşı halkımız tırmışında hem yaşayışında bulgan bir vakıgalar, yığanalıklar hem şıraşular bilen bu adına davamında sizni min İnsaf Abdullah tanıştırırım. Siz Tatarlar tapşırığın qarıysız bugünkü çıkarılışta. Başkırstan'ın Fyodorivka rayonunda Dashkin mırzaları neslini barladılar. Bizning tüp maqsadımız Zakir Ramiyev Dertmen'in icadı bilen halkımızını, avdaşlarını tanıştırıp, onun şecerəsini halka yetkirgəyi. Kuzbas'ta Tatar izleri. 1926 yılında kömür tabalar, bir kömür. Şunda Tatarlar vagonlar bilen kilgenler, vagonlar bilen onlarını komandirovat etkenler. Магнитогорскийда Луиза Батыр Булгари юбилейін белгілеп өттілер. Я так благодарна Луизе Булгари за ее талант, за ее творчество, дающее людям радость. Тапшыруу ақырында Татарлар фондундан деп аталған яңа сәхифә. Бірнеше yüz yıllık divarның үзендә отырабыз. Нәкъ менә әлеге дивар эченә кайчандыр Константинополь шәһәре урнашкан булган, ләкин вакыты килеп җиткәч, аны төрекләр яулап, әлеге шәһәрне Истанбулга әйләндерә. Tatar bək mırzaları bulgan Dashkinlar jir şarının türlü urunlarında sibilip gümür ite. Alarının nəsil davamçıları Başkırstan'ın Fyodorivka rayonunda da baytaq. Şoşu jirlikte buzgan şarıda urundağı haberçimiz Gülşat Safina'da bulup qaytdı. Башкортстанның көньяк батышында орнашкан Федоровка районы Югары Яуш авылында татар бәк мырзалары Дашкиннарга һәм шул нәселдән булган меценат, алтын сәнәгате эшмәкәре шагыйрь Мөхәммәд Закир Рәмиевкә Дәрдмәндкә багышланган күркәм чара узды. Югары Яуш авылының ризыгыннан рәхим итегез. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Федоровка районы белән күп кенә билгеле татар шәхесләренең тамырлары бәйле. Безнең Федоровка районында татар авыллары байтак. Алар анда яшәгән халыклар бик тату аралашып, гамәләдә тырышып яшиләр, эшлиләр. Мәсәлән, Кырылачык, Балыклы, Динес, Югары Явыш, аны Князь Явышы дип тә йөрткәннәр инде халык телендә ул хәзер шулай. Өчбүләк, Сухизәк, Акбулат, Балыклыбаш авыллары. Муфти Ризаэддин Фахриддинның әсәрләрендә, Асар дигән әсәрләрендә беренче томларымызда язылган Гали бине Муслим турында. Ул туры Дәвиш нәселеннән, Дәвиш мурза нәселеннән Дашкиннардан чыгып килә. Шул зур үзенең заманында зур өлеш керткән, үзебезнең диннәребезне күтәрү өчен, үзебезнең ярабын мәдәниятләрне саклау өчен. Югары Яуш авылы бик матур урында урнашкан. Авыл тирәсендә 21 шишмә бар. Урындагы эшкуар көче белән авыл буасы тирәсе ял итү зонасына әйләндерелгән. Бәйрәм дә нәкъ шушы урында оештырылган. Чараны Бөтен дөнья татар конгрессының Башкортстандагы вәкиле Альфред Дәүләтшин һәм Зубова бистәсенең Раббани мәхәлләсе имам-хатибы Мөхәммәд хәзрәт Галләмов дуга укудан башладылар. İmanınız güçlü bulsun. Баскан эзләрегезгә гөл яусын дип дугалар кылмактабыз. Вакыйгада илебезнең төрле почмакларында яшәүче Дашкиннар, җирле халык, Федоровка, Мәләвез, Уфа һәм башка төбәкләрдән кунаклар катнашты. Авыл кешеләре һәм күрше төбәк кунаклары көче белән халык иҗаты күргәзмәсе һәм мул табыны оештырылган. Килгән кунакларның чыгышлары Федоровка районы үзешчәннәре әзерләгән концерт номерларына үрелеп барды. Бәйрәмне оештыруны урындагы мәчет имам-хатибы Флюр Дашкин һәм авыл эшкуарлары үз өстенә алган. Безнең төп мақсатыбыз динебезне, телебезне, тарихыбызны, ғұрып-ғадәтләребезне саклап, киләчәк буынга тапшыру. Закир Рәмиев Дәртмәннең иҗады белән халкыбызны, авылдашларын таныштыра, аның шәҗәрәсен халыкка җиткергәе. Һәм без үз мақсатыбызга ирештек бугай. Флюр Хади улы сүзләренчә, соңгы елларда Югары Яуш авылында мәктәп һәм балалар бакчасы кызганычка каршы эшләми. 1883 елны безнең авылыбызда мәктәп салынган. Аның беренче укытучысы булып Мирхайдар Султангалиев. Безнең Мирсәйд Султангалиевның әтисе. Быел безнең мәктәбебезгә 140 ел тулган булыр иде дә, кызганычка каршы мәктәп инде ябылды, балалар бакчасы да
Күпчелеге чыгышлары белән затлы нәселдән булган югары явыш авыл халкы үткәннәрне, тамырларны барлый торган чара оештырып, ата-бабаларын искә алып кына калмадылар. Киләчәктә безнең нәсел милләт белән ни булыр дигән уй белән чарадан таралыштылар. Дәртмен татарлыктан татар хижгәр итерме, кеше үз исемен инкәр итерме, татарлыктан татар кызыл, татармын, татар түгел диме, башын ватармын. Башкортстанның Федоровка районыннан Гөлшат Сафина, Рузиль Имамов, татарлар. Кузбас иң зур күмер ятмалары булган урыннарның берсе. Заманында бу якларга 300 меңнән артык татар килгән. Кемдер бәхет изләп, акча эшләргә дип бирегә юнәлсә, икенчеләре мәҗбүри җибәрелгән. Кемерово өлкәсендә бүген 40 меңнән артык татар яши. Безнең редакция Новокузнецк шәһәрендә булып, милләттәшләребез белән очрашып кайтты. Алар аеруча күпләп шәһәрнең Орджоникидзе һәм Кузнецк районнарында гомер итә. Кузбаста татар изләре. Киләсе сюжетта. Кузнецк ныгытмасы 17 гасырда төзелә, шәһәр шушы урыннан башланган диләр. Каланың исеме дә бу вакытта биредә яшәгән татарлар белән бәйле. Димәк, Кузбас борынгыдан ук татар җирләре дисәк ялгыш булмас. Алар тимерчеләр булган. Кузнецк получил свое название от названия местных жителей, которых звали кузнецкие татары за их мастерство в изготовлении железа. Вот. А когда сюда приходят русские впервые, а их послали сюда томские татары, они говорят, вот там в верховьях Томи живет примерно 200 кузнецов, они все очень хорошо умеют делать из железа, ну и хорошие охотники, и там можно получить с них соболей и все остальное. И вот когда они сюда пришли, они реально увидели, что здесь живут люди, которые не просто изготавливают железо, но они умеют делать оружие. Оружие, которое поставляли в основном противникам вот этих русских, которые сюда приходили. Это были западные монголы. Вот. И как бы была такая задача как-то постепенно этот народ отучить изготавливать оружие. 300 грамм тимер эшкәртү өчен 2 кешегә бер атна бер туктамый эшләргә кирәк. Авыр хезмәт. Кузнецкий татарлары күбрәк аучылыкка игътибар бирә башлый. Хәзер алар аз сандагы Шор, Телеут дигән төрки халыклар булып сакланып калган. Идел буе һәм Урал татарлары бу якларга төрле вакытларда килә. Милләттәшләребезнең өлкәгә күпләп күченүләре 18 гасырда башланса, Столыпинның аграр реформасы вакытында актив дәвам итә. Ачлык еллары, коллективлашу, репрессияләр дә моңа сәбәп була. Основной килүләре шушы шахталар, качан күмер 1926 елны күмер табалар, бик күп күмер. И шунда тирә крупта бар да шәһәрләрдә, кискән шәһәрләр ачыла, татарлар киләләр. Шушы Аленина тау әйтелә, Аленина гара. Шуның буенда татарлар үзләренә урын облюбовать иткәннәр, яратканнар шул тауны, чөнки таулар алар безнең биеклекне күрсәтәләр. Ерак түгел шахталар да була, нәтиҗәдә Аленина тауының ике ягында татар урамы барлыкка килә. Гаражлар урында йортлары полностью. Монда тау кырыенда полный урамы. Барысында бетерделәр. Ике урамы монда. Күптән күчендегезме? 73-тә. Елзарянская күчендем. Фәрит һәм Әмрихан Хафизовлар татар урамында элек гөрләп торган тормыш турында сөйли. Хәзер инде монда 2 йорт калган. Аның да берсе җимерек. Заманында халыкны шәһәрдәге яңа йортларга күчерәләр. Кала төзү биредә бик кызу темп табарган. Бу хезмәттә дә милләттәшләребез күпләп эшли. 58 ел эшләдем төзү эшендә. Менә бу нинди йорт дип әйтсәң, мин әйтәм, менә шушы йортта мин эшләр, шунда дип әйтәм. Ярты шәһәргә сезнең кул тигән инде. О, менә булай. Татарлар калага төрле заводларда эшләү өчен дә килә. Кузнецкий металлургия комбинаты, ферросплав, алюмин заводларында хезмәт итәләр. 1953-55 елларда күпләп килгәннәр. Хәзер исә Новокузнецк шәһәрендә 5000 татар яши. Elhamdülillah indi tatarcha vəgəzlərimizni, xütbələrimizdə də, cümqalarda vəgəzlərini tatarcha başlab jibərəbiz. Həm də indi ondan arab dilində də, урыс тіліне də köçəbiz. Бу Новокузнецк шәһәрендә бердән-бер Аллаһ йорты.
2004 елдан бирле эшли. Аны татарлар мәчете дип тә атыйлар икән. Гаетләрдә халык бөтен урамны тутыра. Мөселманнар шәһәр хакимиятеннән тагын бер мәчет сораган. Булыр дип өметләндергәннәр. Бу бүлмә безнеке уку бүлмәсе. Уку бүлмәсендә без балаларны дәресләр алып барабыз. Хәзер инде татар телен яңадан сентябрьдә яңартырга ниятебез бар. Балаларыбыз бар, татар балалары бар. Читтән килгән татарлар менә шулай без татарларны күтәреп, Габдулла Тукайның, Муса Җәлилнең бар булган татарча бәйрәмнәрне, дини бәйрәмнәрне күтәреп, үзебезчә йырлап, халыкның күңелен күреп, шундый бәйрәмнәр ясап, татарларны күтәрә башладык. Татарлар арасында безнең белән очрашуга килүчеләр күбәя башлады. Шуңа күрә мин бигендә бик шатмын. Бәйрәмнәрдә шулай менә токмычлы ашлар пешереп, үзебезчә татарча бәлешләр, эшпечмаклар пешереп, кешеләрне менә бит татарда нинди тәмле ризыклар, нинди матур йырлар, нинди матур үзебезнең тел дип күрсәтәсе килә һәр вакытта. Новокузнецк шәһәренең әнә шундый милли җанлы кешеләре бар. Алар үзара җыелышып татар үзәгедә булдырганнар. Бу хакта инде киләсе тапшыруларда сөйләрбез. Без көчле халык, без кыел халык, дин эчендә, тел эчендә бер. Эльвира Хөснетдинова, татарлар, Кемерово өлкәсе, Новокузнецк шәһәре. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз, алга таба безнең чыгарылышта. Магнитогорскида Луиза Батыр Булгари юбилейын билгеләп үттеләр. Я так благодарна Луизе Булгари за ее талант, за ее творчество, дающее людям радость. Тапшыруыбыз ахырында Татарлар фондуннан дип аталган яңа сәхифә. Берничә йөз еллык диварның үзендә утырабыз. Нәкъ менә әлеге дивар эченә кайчандыр Константинополь шәһәре урнашкан булган, ләкин вакыты килеп җиткәч, аны төрекләр яулап, әлеге шәһәрне Истанбулга әйләндерә. Сәхнәдә дә, аш бүлмәсендә дә җырлыйлар, балалар да, олылар да яратып башкаралар. Берничә йөз популяр җырның музыка авторы, балалар өчен симфоник, камера инструменталь әсәрләр иҗат иткән Луиза Батыр Булгари юбилейын билгеләп үтте. Магнитогорскида гомер итүче милләттәшләребез аңа багышланган музыка кичәсе уздырды. Яраткан җырларын башкарып, композиторның иҗатына хөрмәт һәм рәхмәт билгесе күрсәттеләр. Теманы хәбәрчебез Гөлдар Хафизова дәвам итә. Син дә шулай сагына калсаң, арама җилләренә җир булып кереп калырсың, настылы йөрәгемә. Аның җырларын бик яратамын, җырлыймын. Бу безнең ялыткан урын, бу безнең парк Магнитки называется. Чыгабыз, җырлап утырабыз, икәү концерт җырларын җырлап утырабыз. Юлга чыксам, җырлап барам, моң уяна йөрәкләрдә. Әллә сөйгән ярым көтәм икән, көтә бәхет дигән төбәкләрдә. Сөйгән ярым көтәм икән, көтә бәхет дигән төбәкләрдә. Магнитогорск үзешчән артистларының һәр концертында Луиза Батыр Булгариның җыры яңгырый. Бу көнне үзешчән башкаручыларның чыгышлары аның җырларына гына торды. Композиторның юбилее хөрмәтенә Магнитогорск татарлары яңгырасын җырларыбыз дип аталган музыкаль кичә үткәрделәр. И это слова того произведения, которое написала Луиза Булгари. И оно вот суть ее души, суть ее солнца, жизнерадостности, силы, героизма, всего того, что делает человека человеком. Кичәдә һәр чыгыш ясаучы Луиза Батыр Булгари иҗатыннан яраткан җырын башкарды. Ялгыз, дуэт һәм хор белән дә җырладылар.
Һәрбер җыр башкаручыны сүзләре яки көе белән үзенә бәйли. Рейса Рамазанова көйне беренче тапкыр ишеткәч, сүзләргә игътибар иткән һәм аларны татар телендә яттан өйрәнгән. Вот эта музыка дает силы, что молодость можно продлить. Меня она захватила первый раз. Первый раз я ее узнала. Захватила она своей свежестью слов и музыки. Вот это такая гармония слов и музыки меня поразила. И я ее выучила. Я ее пела одна, а потом мы с Гульфирой решили ее петь. Әмінә Магнитогорскның Раушан үрнәк балалар коллективы репертуары тулысынча диярлек Луиза Батыр Болгари җырларыннан тора. Балалар катнашындагы концертлар яки спектакльләр әзерләгәндә коллективның җитәкчесе Болгари иҗаты белән еш очраша икән. Я сама, когда начала копать это, да, думаю, эту знаю. Хорошие песни, замечательные песни. Я так благодарна Луизе Булгари вот за ее талант, за ее творчество, дающее людям радость. Музыкаль кичәдә Луиза Батыр Болгари җырларын әйткәнебезчә, улысы да, кешесе дә башкардылар. Тамашачылар композиторның мәхәббәт, яктылык, җылылык белән тулы җырларын рәхәтләнеп тыңладылар. Луиза Батыр Болгариның тормышы һәм иҗади эшчәнлеге турында да күп нәрсә белделәр. Җырлар яхшы билгеле булса да, кемгәдер бу исем ачылышта булды. Для меня она была совершенно неизвестна. А когда я начала знакомиться с ее творчеством, то поняла, что, оказывается, мы жили, росли, мудрели с песнями Луизы Булгари. Talmanığı yava tınğına Çeşlerine жылы qarlar bulub Talmamığı yava tınğına Магнитогорстан Гүлдар Хафизова, Алексей Абашин, Татарлар. Татарлар тапшыруы архивын барлый. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, инде белгәнегезчә, Татарлар программасы 2012 елдан көн сайын эфирга чыга. Шул вакыт içендә без бик күп илләр гиздек. Кайбер хезмәттәшләребезнең үз язмышлары да үзгәреш кичерде. Тик архивта сакланган бай материалны сезнең хузурга кабат тәкъдим итәргә уйладык. Татарлар фоныннан дип исемләнгән яңа сәхифәбезне башлыйбыз. Истә һавада очкычлар ичә, аста машиналар йөри, ә без исә берничә мең, белмим, ничә елдыр, ләкин һәрхәлдә берничә 100 еллык диварның үзендә утырабыз. Нәкъ менә әлеге дивар эченә кайчандыр Константинополь шәһәре урнашкан булган, ләкин вакыты килеп җиткәч, аны төрекләр яулап, әлеге шәһәрне Истанбулга әйләндерә. Хәзер инде татарлар да бу каланы әлбәттә үз итте. Ey ana dili, seninleydi ettiğim ilk duam, affet demiştim beni, annemi ve babamı Tanrım.
Татар Истанбулы буенча сәяхәтебезне шәһәрнең әлеге паркыннан башлыйбыз. 2010 елдан бирле әлеге парк Габдулла Тукай исемен йөртә. 2012 елның 31 майында биредә бөек татар шагыйренә һәйкәл ачылды. Әйтергә кирәк, әлеге парк шәһәрнең Европа өлешендә урнашкан. Һәм мөгаен бу һәйкәл Тукайга куелганнар арасында дөньядагы иң көньякта урнашкан сын. Без алга таба атлыйбыз һәм тагын бер паркка юлыгабыз. Хәер, биредә татар рухы юк сыман. Беренче карашка. Карап карыйк әле. İstanbul буенча сәфәребез Миниатюр дип исемләнгән паркта дәвам итә. Әлеге паркта бөтен Төркияне берничә минут эчендә әйләнеп чыгарга мөмкин. Әлбәттә, инде Казаннан Истанбулга оча торган һәр кеше Ататürk исемендәге халыкара һава аланына килеп төшә. Менә ул. Һәм әлеге паркта, әлеге һава аланыннан Истанбулның иң данлыклы һәм иң мәшһүр мәчетләренең берсе Султанәхмәткә кадәр 1, 2, 3, 4, 5 адымда барып җитәргә мөмкин. Султанәхмәт Истанбулның иң зур мәчете. 6 манаралы әлеге корылма 1609-1616 елларда төзелә һәм әлегәчә мөселманнарга хезмәт итә. Миниатюр паркында гизгән арада без Истанбулга Мәскәүдән ял итәргә килгән яшь татар гаиләсенә дә тап булдык. Бактың исә бу кала татар күңеленә тансык икән. Беренче тапкыр 2007 елда егетләребез белән килгәннән соң мин аңладым беренче әйбер. Беренчедән ул шәһәр безнең татарлар өчен бик якын шәһәр, безнең төрек халкы безгә бик якын халык. Шуның өчен монда килгәндә беренче минуттан ук үзеңне өйдәге сыман хис итәсең. Икенче инде мөселман тарихын чынлап та күрсәткән һәм 10 меңнән күбрәк булган шәһәр һәм аны инде өйләнгәч хатынга беренче булып шул шәһәрне күрсәтергә булдым. Миниатюр паркында Төркия шәһәрләре символларына әйләнгән биналарның кечкенә копияләре урын алган. Биредә Анадолуда, башкала Анкарада, суфийчылык мәркәзе булган Коньяны да бер урында күрергә мөмкин. Истанбул зираты. Татар тарихы һәм татар мәдәнияте белән әзме-күпме таныш булган һәр кеше өчен үтә дә мөһим урын. Казан мөхбире газетасын нәшер иткән, Иттифак аль-Муслимин фиркасын оештырган, Казаннан Төркиягә күченеп китәргә мәҗбүр булган Йосыф Акшура кабере. 20нче гасырның 20нче елларында Төркия җумһуриятенә аякка басырга ярдәм иткән татар халкының бу улын төрек милләте ихтирам итә. Хөрмәт йөзеннән каберендә Сөембикә манарасы рәвешендә эшләгәннәр. Һәм әлбәттә Гаяз Исхакый кабере. Татар әдәбиятында кабатланмас эз калдырган, милли классикага әверелгән әсәрләр авторы. Ул да гомеренең соңгы елларын чит җирдә, Төркиядә үткәрә. Анкарада вафат булып, мәетен Истанбулда җирлиләр. Раил Мөтбаев, Татарлар, Истанбул. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, җибәргән мәгълүматларыгыз өчен зур рәхмәт. Хатларыгызны, шалтыратуларыгызны игътибарсыз калдырмыйбыз. Милләтебез өчен горур булып, ана телебезне саклап гомер итик. Йорт җирләрегез имин булсын, исән-сау яшик. Сау булыгыз.